Донецкий һәм Луганский халык республикаларындагы хәл Татарстанда яшәүчеләрне дә битараф калдырмады. Республиканың шәһәр, район хәрби комиссариатларына Донбасстагы тыныч халыкны якларга барырга әзер торучы яшьләр килә. Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләрне якларга китү теләге белән республика хәрби комиссариатына инде берничә көн яшьләр мөрәҗәгать итә. Бу егетләр Татарстан хәрби комиссариатына килде. Наших ребят, которые там участвуют в специальной операции военной. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итәргә телим. Минемчә, бу безнең президентыбыз тыныч гражданнарның иминлеген саклап калу өчен мәҗбүри керткән чара. Тәҗрибәм бар. Чакыру буенча да, контракт буенча да хәрби десант көчләрендә хезмәт иттем. Шуңа ярдәмгә барасым килә. Хотел помочь своим ребятам. Махсус операциядә катнашучыларга булышасы килү теләге бар. Махсус операция үткәре буенча президент карарын яклыйм. Мөмкинлек булса, мин дә ярдәм итәр идем. Владимир Путин махсус хәрби операциянең төп максаты итеп, инде 8 ел буена Киев режимы тарафыннан мәсхәрәләнеп, кимсетелеп яшәүче кешеләрне яклау дип атады. Хәрби комиссариат вәкилләре яшьләр белән очрашуга чыкты. Алар иреклеләргә шәхси гражданлык активлыгы өчен рәхмәт белдереп, махсус операциядә бары тик тиешле әзерлек үткән контракт белән хезмәт итүчеләрнең генә катнашуларын әйттеләр. Дорогие ребята, соединения и воинские части, выполняющие специальную операцию. Кадерле егетләр, махсус операцияны үтәүче хәрби частьләр тулысынча контракт нигезендә хезмәт итүчеләр белән комплектланган. Сезнең ярдәм таләп ителми. Гражданлык позициягез һәм Донбасста хәрби хәрәкәтләр башлау турында югары баш командующий Россия Федерациясе президентының карарын хуплавыгызга зур рәхмәт. Егетләр тагын бер кат офицерларга теләсә кайсы вакытта ярдәмгә әзер булуларын белдерде. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.